Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина. Бүгенге программада җитезлек, велосипедта йөри белү һәм әлбәттә инде юлда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү. Бу белемнәрне ЮИД-Дозор 2025 ярышларында тикшерделәр. 8 бала тәрбиялиләр, заказга ипи пешерәләр һәм сатуга җиләк үстерәләр. Булар барысы да Яңа Нәдер авылыннан Азизовлар гаиләсе турында. Әти-әни балаларына дини тәрбия бирүдә дә зур роль уйный. Балык тоту сезонының иң кызган чагы, үзебезнекеләр өчен штабы волонтерлары балык чистартуга керештеләр. Соңрак сугышчылар өчен консервалар да әзер була. Җитезлек, велосипедта йөри белү һәм әлбәттә инде юлда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү. Бу белемнәрне ЮИД-Дозор 2025 ярышларында тикшерделәр. Катнашучылар беренче тапкыр гына очрашмый, әмма елдан-ел кызыграк була бара. Бүген балалар өчен биремнәр генә түгел, гадәти булмаган интерактив та әзерләнде. Балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәге территориясендә Дәүләт автоинспекциясе һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждение хезмәт транспортлары күрсәтелде. Һәр кайсы турында белгечләр сөйләде. Нормально ли он себя чувствует? Все, оказали помощь. Станцияларның берсендәге бирем беренче ярдәм күрсәтү. Барлык манипуляцияләрдә манекенда үткәрелә. Жюри күнекмәләрне дөрес һәм тиз башкаруны бәяли. Югары мактама мәктәбе укучысы Раиля Шамсетдинова 3 ел инде ЮИД отрядында тора. Для меня сложнее всего это фигурное катание. Минем өчен барыннан да фигуралы йөрү катлаулырак, кайчагында яхшы велосипед эләкми һәм борылыш ясагында егылырга мөмкин. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәгез. Бу хакта Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре дә сорый. 2025 елның 1-5 аенда Әлмәт районында бәлик булмаганнар катнашында 5 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Чагыштыру өчен узган ел шушы ук чорда нибары 3 авария була. Задача данного конкурса – формирование у детей интереса к Ярышларның максаты балаларда юл хәрәкәте кагыйдәләрен өйрәнүгә кызыксыну уяту. Җәйге мәктәп яны лагерьларында тәрбияләнүчеләргә урамнарда һәм транспортта үз-үзеңне куркынычсыз тоту күнекмәләрен тәрбияләү, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау. Можно ли ездить на велосипеде по автомобилю? Нет. В магистрали нет. Барлыгы 8 станция бар иде. Беренче ярдәмнән тыш юл билгесе, табышмаклар, эрудит, юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүчеләр, балык тоту, фигуралы йөрү һәм җырлы станция. Основная цель этого конкурса, конечно же, в летний период детям еще раз. Бу бәйгенең төп максаты әлбәттә җәйге чорда балаларга юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүнең мөһимлеген тагын бер кат искә төшерү. Юл буенда, урамда үз-үзеңне тотуга җаваплы карарга кирәк. Шул ук вакытта без аларны бүген махсус транспорт белән дә таныштырырга телибез. Опа! За руль можешь подержаться. Нравится? Мәйданчыкта барлыгы 50-дән артык кеше көч сынашты. Мисал өчен Дамир Шакуров сынауларны җиңел генә йырып чыкты. Сложных испытаний не было пока что. Иң мөһиме юл хәрәкәте кагыйдәләрен һәм шуның белән бәйле бөтен нәрсәне белү. ЮИД-Дозор 2025 Әлмәт районының мәктәп яны лагерьларында ял итүчеләр өчен оештырылды. Катнашучылар арасында кечкенәләрне кагыйдәләргә күптән өйрәтүчеләр дә, сафларга әле яңа гына басучылар да бар. 4нче мәктәп укучысы Далия Тимербулатова да ЮИД отрядында 1-нче ел. За нашу школу отвечает наш класс, и меня выбрали за ЮИД. Безнең мәктәп өчен безнең сыйныф җаваплы һәм мине ЮИДка сайлап алдылар. Мин ярышларда инде 2нче тапкыр юл кагыйдәләрен яхшы беләм һәм без җиңмәдек, хәтта 3нче урын да алмадык. Ләкин минем өчен җиңү түгел, катнашу иң мөһиме. Нәтиҗәдә балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә тәрбияләнүчеләр 1-5 гимназия укучылары 2нче булдылар һәм җиңүчеләр өчлеген Риза Фахретдин исемендәге 1-нче гимназия йомгаклады. Барысына да бүләкләр тапшырылды.
Әлмәттә депутатлар сойлау көне билгеле булды. Татарстан хакимияте һәм җирле үзидарә органнарына сойлаулар буенча тавыш бирү сентябрьнең 2 якшәмбесендә 14 узачак. Әлмәттә муниципаль сойлаулар Татарстан Дәүләт Советына сойлаулар белән бер үк вакытта үткәрелә. Бездә 30 депутаттан торган шәһәр советының яңа составын сойлаячаклар. Аларның 15-е бер мандатлы округлар буенча, тагын 15-е партия исемлекләре буенча. Яз көне экологлар тарафыннан ачыкланган санкцияләнмәгән чүплекләр бетерелгән. Быел март айында экология министрлыгының көньяк-көнчыгыш идарәсе инспекторлары 508 һәм 602 квадрат метр майданлы чүплекләр тапкан. Әлмәт районы башкарма комитетына кисәтү юлланган. Территорияны кабат тикшерү табигатьне саклау законнарын бузуларның бетерелүен күрсәтте. 8 бала тәрбиялиләр, заказга ипи пешерәләр һәм сатуга җиләк үстерәләр. Булар барысы да Яңа Нәдер авылыннан Азизовлар гаиләсе турында. Әти-әни балаларына дини тәрбия бирүдә дә зур роль уйный. Олыраклары инде туган уядан очкан булса, калганнары һәр нәрсәдә төп ярдәмчеләре. Вот так вот, держи. Вот так. Держи. Каймак һәм крем, җиләк һәм яшелчәләр, камыр һәм әзер икмәк. Булар барысы да Азизовлар гаиләсе кулы белән әзерләнгән һәм үстерелгән. Зур булмаган авыл аш бүлмәсендә чын җитештерү цехы җәелдерелгән. Әминә Азизова сату өчен берничә төрле ипи пешерә. Аларның кайберләре өчен гади духовка туры килми, махсус таш кирәк. Это такой фирменный рецепт. Бу ипинең шундый махсус рецепты 12 сәгать камыр суыткычта торырга тиеш. Аннары без аны чыгарачакбыз һәм бу таш өстендә пешерәчәкбез. Уңган хуҗабикәгә ипи пешерергә кызы ярдәм итә. Башкалары да өйдәге көн күреш мәшәкатьләрне җиңәргә булышалар. Гаиләдә барлыгы 8 бала. Я даже не знаю, как это сказать. Я просто люблю детей. Мин балаларны яратам. Минемчә балалар безнең киләчәгебез, безнең картлыкның киләчәге. Мин барлык балаларның да исламда булуларын һәм тәрбияле булып үсүләре турында хыялланам. Дингә гаиләдә аерым урын бирәләр. Мөселман васыятләре буыннан буынга тапшырыла. Балалары күп булуга карамастан, алар һәрберсе өчен вакыт һәм көч табалар. Гаилә башлыгы Ринат Азизов тәрбияләүдә актив катнаша. Ират фикеренчә, иң мөһиме балаларны эшкә өйрәтү. Приучаем мы с детства. Вот даже у нас маленький 3-летний мальчик, сын Архан, он уже начинает вчет каких-то... Барысында өйрәтәбез, хәтта безнең 3 яшьлек кечкенә улыбызны да. Ул безгә гаилә эшләрендә ярдәм итә. Шуннан башлана да инде. Аннары син эшләгәндә, алар инде аңлы рәвештә сиңа ярдәм итәләр. Үскән саен аларның җаваплылыгы да арта бара. Шуңа да карамастан, балаларның күңел ачу чаралары да әз түгел. Әти-әниләре аларга гаджетларда уйнау мөмкинлеге бирә. Шулай ук Яңа Нәдер авылыннан шәһәргә дә чыгып йөриләр. Дети, например, посещают лагерь в Альметьевске. Это, конечно, нам тяжело, так скажу. Балалар мәсәлән Әлмәттәге лагерьга йөриләр. Безнең өчен бу әлбәттә авыр, чөнки аларның бурычларының бер өлеше безгә төшә. Ләкин без моңа барабыз һәм балаларга бу ошый. Нефтчеләр каласыннан балалар бик теләп өйләренә кайталар. Монда гел камыр ашлары исе килә, мәхәббәт һәм аңлау хөкем сөрә. Әминә белән Ринат 20 елдан артык никахта. Бу еллар эчендә аларга бик күпне кичерергә туры килә. Алар бизнеслары кеременә яшиләр. Ул да һәр вакытта да шома бармый. Гаилә гектар ярым плантациядә җиләк үстерә. Ләкин һәр эш кебек үк ул башта зур кертемнәр таләп иткән. 15-16 сортов я испытал. И у нас сохранился... 15-16 сортны сынап карадым һәм 4 төп сорт сакланып калды. Кызыксынып тагын 2 сорт үстердем. Һәрберсенең өлгерү вакыты төрле. Узган 2 ел белән чагыштырганда быелгы ел уңышка бай булды. Ул вакытта плантацияда җиләкләр бөтенләй уңмаган. Ринат Азизов моны караудагы хаталар белән бәйли. Барысы да гаилә тормышындагы кебек үк тәҗрибә белән килә.
Балык туту сезонының иң кызган чагы. Үзебезнекеләр өчен штабы волонтерлары балык чистартуга кирештеләр. Соңрак сугышчылар өчен консервалар әзер була. Аны тотуда кем ярдәм итә һәм ике мичкә балыктан күпме тәмле төшке аш чыгачагы турында алдагы сюжетыбызда. Это лещи, вот которых сейчас чистим, вот с таких лещей в томате. А это с таких же подлещиков. Хәрбиләр туклыклы төшке аш ашасын өчен волонтерлар көн сайын эшлиләр. Бу юлы алар штабтан шәхси йортка 200 килограмм балык чистарту өчен күчтеләр. Мондый бүләкне Нурлат волонтерлары биргән. Поступил звонок, есть рыба. Сколько вам надо? Мы такие, сколько? Шалтыратып балык бар диделәр. Күпме кирәклеге турында сорадылар. Күпме бирәсез дигәч, алар без 1 тонна да бирә алабыз диделәр. Әлегә безнең 1 тоннага көчебез җитмәячәк. Равил абыйга шалтыраттык. Аның белән барысын да килештердек. Әлегә 200 килограммнан бераз артыграк. Киләчәктә дә шулай эшләячәкбезме дидем. Әйе, менә беренче партия һәм соңгысы түгел диделәр. Балык консерваларын әзерләү процессы җиңелләрдән түгел. Башта тәнкәсен салдырырга, аннары филе ясарга, башын һәм йөзгечләрен аерып алырга кирәк. Шуннан соң булачак консервлар автоклавта термик эшкәртү уза. 3 сәгатьтән әзер була. Равил абыйны волонтерлар даирәсендә яхшы беләләр. Хәрбиләр өчен ул көн сайын диярлек сыйлар әзерли. Мы же должны помогать ребятам. У меня очень много друзей по России помогают. Без бит егетләргә ярдәм итәргә тиеш. Минем Россия буенча бик күп дусларым булыша. Мин башлап җибәргәндә куян этеннән пешерә идем. Аннары инде менә төрле төркемнәр кушылды. Әзер балыкны Равил абый яшелчәләр һәм май белән бутый. 200 килограмм балыктан нәтиҗәдә 450 банка консерва чыга. Алар гуманитар йөк белән озатылачак. 10-нчы лицей укучылары вакытларын мавыктыргыч һәм кызыклы итеп үткәрделәр. Анда 18 көн хезмәт һәм ял лагере эшләде. Укучылар укытучыларга бүлмәләрне җыештырырга булыштылар. Учреждение территориясының чисталыгы артыннан күзәттеләр. Мәктәп яны территориясы чиста булырга тиеш. Моның артыннан укытучылар һәм укучылар җентекләп күзәтә. 18 көн дәвамында 10-нчы лицейда хезмәт һәм ял лагере эшләде. Бу вакытта 5-нче сыйныфтан алып 8-нче сыйныфка кадәрге укучылар педагогларга булыштылар. Что трудовое воспитание, оно изначально... Хезмәт тәрбиясе һәр вакыт мәктәп программасына кертелә. Балалар безгә бүлмәләрне җыештырырга булыша. Алар безгә ашханәдә дә ярдәм итәләр. Шулай ук чәчәкләрне карап, тәрбияләп тордылар. Макулатураны тапшырырга әзерләделәр. Берничә ел элек җәйге ял вакытында хезмәт практикасын туктатып торганнар иде. Педагоглар ул барыбер кирәк дип саныйлар. Чөнки укучыларның һәм укытучыларның формаль булмаган аралашуы бер-берсен яхшырак белергә ярдәм итә. Мәктәп стеналарында да балаларга эш табылды. Моннан тыш лагерь кул белән эшләргә өйрәтүдән тыш кызыклы фактлар белән дә таныштыра. Ялларга карамастан мәктәптә патриотик эш тә дәвам итә. Балалар хәрби хезмәткәрләр өчен рәсемнәр әзерлиләр. Һәм аларны волонтерлар аша хәрби хәрәкәтләр зонасына тапшыралар. Я написала за наших, и мы в сфере. Мин безнекеләр өчен һәм без сезгә ышанабыз дип яздым. Мин солдатларның рухын күтәрерлек рәсем сайладым. Алар безнең ватаныбыз өчен сугышалар. Бу вакытта аларга мораль ярдәм аеруча мөһим. Сугышчылар 10-нчы лицей укучыларыннан рәсемнәр генә түгел, кул эшләре дә алачаклар. Иҗади эш, хезмәт һәм ял лагерының мөһим өлешенә әверелде. Анда барлыгы 40 бала йөрде. Урсалы микрорайонның колхоз урамы халкы 30 елдан артык асфальт юлсыз яши. Бу хакта без узган чыгарылышларда сөйләгән идек. Бу участокта үзгәрешләр булачакмы икәнен аңлау өчен без Әлмәт администрациясе матбугат хезмәтенә мөрәҗәгать иттек.
Әлмәт муниципаль районында җирле әһәмияттәге автомобиль юлларының озынлыгы 1100 километрдан артык. Шул исәптән шәһәр чикләрендә 445 километр. Шул ук вакытта ел сайын шәһәр һәм районның урам юл челтәрен ремонтлауга финанслауның шикләнгән лимиты бирелә. Планлы эшләрнең зур күләмдә булуына карамастан, ремонт таләп итә торган урамнарның шактый өлеше кала. Кызганычка каршы, агымдагы елда әлеге участокны ремонтлау планлаштырылмаган. Тагы да күбрәк яңалыклар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.